Мына 85 жаш иде, хәзер 86-дыр. Мен анда куйган им видеолар Вазих абый деп. Шул бир шул кыска-кыска, ярты минутлык, 1 минутлык видеоларда ул бирсинде әйтә: "Ханымнар ди, бар ди, ул инде үзенең халал җифете вафат булган. Ханымнар бар ди, мин алар белән чай ишеп утырасым килә ди, әмма алар ди минем фатирым белән кызыксына, машинаң бармы дип кызыксын алар ди. Әйтәм, азгалнар инде нәрсә аңламыйлар алар. Кызганычка каршы алар хәзер шул байлыкка кызыксынып, байлыкка гафу итегез шукынып, хатта кайсы вакытта табынып байлыкка уйлылар, байлык бәхет китерә дип. Җәмәгать ул байлык һәм бәхет тик Б хәрефенә башлана, әмма якынлык юк аларда шул сүзләрне мәгънәсендә. Чөнки байлык ул беркайчан да кешене бәхет итмәгән. Әгәр дә кешегә тумыштан насип булган, ул артык акчасы булмаса да бәхетле була. Әгәр дә кеше инде бай була, әмма бәхет күрми, ул гел борчылып, беренче урында акча дип, байлык дип бер-берсеннән ярышып, душманнарны җыеп, туганнары да карыянарга файда кермәсме, файда кермәсме дип мөнәсәбәтләр чын күңелдән булмаячак инде, аңлап торасыз. Ник менә безне шулай әйтәм бит? Төркия кафелары бар төркләрнең, анда бер дә сорашып утырмыйлар, син баймы, юкмы дип бергә күңелләшеп утыралар. Безнең халкыбыз кызганычка каршы шул теге акча куу, акча куу. Әле без хәзрәт белән элек йөридерек бер. Алар йортлары, иҗиһазлары бай булмыйдыр, әмма күңелләре киң ий буладыр. Ашык күңелле була идер халык. Ә хәзер мин хәзер йөрмим, элек анда-санда чакыралар. Хәзер мин кызыксынмыйм, шуңа күрә мин бернәрсә күзгә ташланды. Килеп керәбез, кеше гади яши. Мен әйтәм, монда инде болар киң күңелле. Әйе, дөрес тә шулай, күңелле сөйләшеп утырабыз. Ни, кемдер ие матурлаган булса, алар бәрбер анда сизелми ул хатта ни. Гаиләдә ызгыш, теге подковерная борьба дип әйтәләр. Бер-ике хатта җөмлә әйтсә берсе, гаиләдәге берсе аңлап була, менә монда нинди мөнәсәбәтләр бу гаиләдә дип. Чөнки акча, акча, беренче урынга акча, кемдер әйтә, акчасыз яшәп булмый, мин хатта видео ясаган идем, акчасыз булмый, акча, җәмәгать, сүзләрегез хак, менә мәсәлән, мин әйттем дә, һава кебек, менә һава. Һава булмаса, тын кысыла авыр, һава булса, җитеп торса, кеше бит үзен бәхетле итеп сизми бит. Шуның кебек, акча да ул, артык акча кешене нәфесен бузып китә хатта, мөнәсәбәтләрне буза. Иң беренче хатта әйтә кеше, эштә ди кеше ди, иң күп вакытын уздыра эштә ди. Иң беренче уйларга кирәк. Тамагыңны туйдырса, туқландырса, бәлки уйларга кирәк. Эш ошыймы, юкмы хатта? Син аның эштә бәхетлеме, юкмы? Урысча әйтәләр, реализация дип, үзеңнең сәләтләреңне, мәсәлән, реализация итә аласыңмы хатта үзең кеше арасында? Чөнки ул белеп торасыз инде, халык никтер менә артык вакытта көтә, миңа байлык килде, нигә сәламәтлек килмәде дигән булалар. Әле туганнар арасында сөйләгәннәр, аларның танышларымы бай булса да иртә дөнья калдырырга вакыт килгән, алар аптырап карап тора икән, менә мин бөтен нәрсәм бар, ник менә шундый булды. Җәмәгать шулай, нәрсә сорыйсыз, шуны бирә, шул бирелә сезгә инде. Нәрсә инде, сез бит иң беренче исәнлек, саулык, татулык, гаилә бәхетен сорамагансыз бәлки. Беренче уйыгыз акча, акча, байлык, байлык дип. Аллаһ Тәгалә байлыкны бирә дә, калганнар бирми. Әнә әйтәләр бездә, хатта
сұрасаң бір нәрсе, ең бірінші исәнлік сұра. Соңдан тек тілегеніңді сұра. А кіші ойламай, ол ойлай бұ исәнлік ғұмырға берген деп, ғұмырлыққа берген деп. А байлар нинди ақша болса да, хатта ол артық бір күнінде сатып ала алмай міне. Сәлеметлікінде хатта сатып ала алмай. А ол тігі бұршылып-бұршылып, өзінің тігі иммунитетін түшіріп, ақша қайғысына батып. Ол неше кейінді? Хатта. Біздің енді артық сейлеп та тұрмаймын, біздің ғайләдә шул. Әти әни гіл бізді тәрбиелейдіре. Балам байлыққа қызықсынма. Балам байлыққа қызықсынма деп. Шул айтасы келі. Түрлі абыларым, апаларым, бірләрі бай бұрды, бірләрі, бірселәрі бек бай болмады. Байығанларын бәхетлі деп санай алмаймын, шынки алар қанағатсызләндіріп, қанағатсызлік көрсетіп, хаман ақшаға той алмышы, шерләп, яталар қойсылары, кімдір кең көңілі, алар өзін нешіктір бәхетлі етіп санайлар. Міне, көңіл байлығы деп сұрара керек. Сәлеметлік білен көңіл байлығы, енді байлықны, мәдди байлықны бәлкі екінші, үшінші орында, дөртінші сұрара керек. Шына көре, ол қатта күтмегенде өзі келе ол байлық. Күші күтмегенде. Шында болырға тиіш ол. Агар сен ішіңді яратып ішлесең, шында оңышқа ерішесің. Әкші қайсы уақытта мен мені ақша ясыйым да, әлі көрәсет әлір бі телевизордан, бәлен-бәлен миллионлары бар, бәлен-бәлен миллиардлары бар. Айдағыз аларын айтик бәхітлі кіші деп. Алар енді құтын қашы-қашы ұтыр, алар қайдадыр мені. Алар енді көп мі? Әлі бір тамамылап айтасым келі, Крокодил журналында бір рәсім болған е. Әлік әлі СССР шырында қатыны мұны келген хал білерге түрмеде, тігі бір бөлмеде отыра, тігі байыған бір енді шол тігі халықны алдап, айта хатына, а вет Маша де, мне до миллиона лет 100 рублей сего не хватило де. Міне көрдіңіз ме, ол кішінің нәфісін көрсетті. Әти мәрхұм айтады, нәфісіні тыйырға керек, тыйырға керек, тыйырға керек. Ол күрәш енді, оңай нәрсе түгіл. Мен шуны айтам да, тамамлайм енді. Кімдер ризалашмас, мен ауыр яшим, тұрмышыма ақша жетмей. Ол бақасыз, бақасыз, шынки, әгер де тұрмышыңызға жетмесе, ол сізнанда байлық турда ойлаған, ол енді менімше хата түгіл ол. Шынки, аш кіші ол кин көлемде ризықлар турында ойлы қиялана шын кібік кіші әгер де ауырлық кешірі берсе, тамағы тоймышы, киімі, үс киімі де болмаса, анда оңларға бола. А кімдір артық құтырынып, құтырынып артық кейті нәфісін тұй алмышы, аппетиті артық, алар енді екінші түрлі кіші. Шундан тамамлысым келә, ихтибарыгыз рәхмәт, исән сау йөрегез.